Иршат татарча аңламый. Иршат дөресме? Дөрес. Иршат хәлләрең ничек? Дөрес. Иршат, без бүген җиңәбезме? Дөрес. Бүгенге КВНның гомумән барлык татар КВНның максаты ул әлбәттә инде татар телен саклау, ул әлбәттә инде татарча, заманча яшьләр үстерү. Ул актуаль уен. Монда иң актуаль темалар күтәрелә. Мәсәлән, шул ук сайлау темасын бүген берничә мәзәк була шул сайлау темасына. Әлбәттә инде КВНда татар теле турында, татар теге фольклоры турында бик күп мәзәкләр шул бигрәк. Соня! Соня, дим Соня син гой. Нәрсә булды, нәрсә? Соня, ондагы хәлне күрсәң, ужасно. Нәрсә булды, нәрсә? Соня. Нәрсә булды, син карышын әйт. Онда кошмар, Соня. Нәрсә? Ондагы күрсәң, каласында үләсең. Соня. Нәрсә инде син карышын әйт. Ужас, Соня, ужас. Нәрсә? Салгыр. Kurbanға деп доңғызын шалғанбыз. Аузыңны тал. Өзіңе түгелді миңа. 7-10 ел элек театр КВН 4 татарин здания бар еді. Ләкин менә нишләп кайда шыкты ул мин белмим. КВНның Татарстан Республикасының үзенең офисы бар. Әлбәттә инде Тукай урамында зур шундый офис, шунда барлык эшләр безнең үткәрелә. Ну, мәсәлән, берәр татар КВН йорты булса, әлбәттә инде без юк димибез. Әлбәттә инде анда без үзебезнең редактураларны, уенга әзерләнүне башкарабыз. Снова этот татарский язык! Снова эти татарские слова и Сахнада, Шакур! Артур, что с тобой? Все нормально? Хвала Иисусу! Әлбәттә инде КВН ул шундый уен, ул теге беләсезме, ул вакытның теге актуаль темаларында уйный, ул теге иң теге бүгенге темалар турында мәзәкләрне язалар. Безнең редакторлар бар. Бар 3 шундый опытный КВНщиклар СТЛ командасыннан, ул безнең Руслан Харисов, Ильяс Хасанов, Рустем Гареев. 3 кеше, менә алар 5 көн буе КВН командаларны корыйлар. Һәм инде менә шул чыгышлардан кайбер шуткаларны кисеп алалар. Менә бу шутка ярамый, чөнки ул менә белмим, кызык түгел, мәсәлән, ул бигрәк теге острополитический яраманды әйберләр турында әйтергә, религиозный мәсәлә. Һәм инде менә шул редакторлар ярамый торган мәзәкләрне кисеп ташлыйлар. Бәйрәм булды кичә, һәм сойды бер тәкә. Аш ясады, һәм ашады. Бышак алып корбанчан. Так, стоп! Кичә Илнасы Фиолин белән корбан чалдык. Ну, ничек инде? Ул үз өендә, мин үз өемдә. Ну, теге ни, Паскаль? Татар КВН-ны Казанда менә 3нче ел без үзебезнең эшне башлыйбыз. Чаллыда ул инде 17 ел иде. Менә 20 ел инде татар КВН-ны. Менә әлбәттә инде менә татар КВН-ны үстереп барабыз. И кем белә, 1-2 елдан мөрәҗәгать белән чыгарбыз. Татар КВН-ның киләчәге бар. Башкортлар татар халыгына караганда дөньяга беренчерәк килде. 2 сәгатькә. Бездә түбәтәй. Бездә Кәләтүш. Бездә Татнефть. Бездә Башнефть. Бездә Татмак. Бездә Башмак. Без татарлар Шаян. Без башкортлар Тапкыр. Карагыз әле, дуслар. Сез Шаян, без Тапкыр. Димәк, безгә берләшергә кирәк. Чөнки без Шаяннар һәм Тапкырлар клубында уйныйбыз.